бүген хезмәт бәйрәме. Районыбызның 2017 елда ирешкән уңышларына зур өлешне керткән хезмәт алдынгылары җыены. Тәннәрегезгә саулык, сәламәтлек, күңелләрегезгә тынычлык, эшләрегездә, тормышыгызда тагын да зурдан зур уңышлар теләп калам. Барысы өчен дә зур рәхмәт сезгә. Министрыбыз исеменнән, Марат Атыч исеменнән һәм шәхсән үземнең хезмәттәшләр исеменнән барыгызга да, Балташ хезмәтчәннәренә, мондагы алдынгыларга, әле монда килә алмаган безнең хезмәтчәннәребезгә үзебезнең бик зур рәхмәтебезне җиткерәсе килә һәм иң изге теләкләр, саулык, сәламәтлек, семья бәхете, инде илләребез тыныч булып, бергә матур итеп эшләргә насыйп булсын. Бәйрәмебез белән. Үзебезнең алда куйган бурычларны, үзебезнең алда куйган планнарны матур итеп үтәргә язсын. Үзебез эшләгән эштән ям табып, дөньяларыбыз тыныч булып, матур итеп яшәргә язсын. Сезгә, хөрмәтле авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре, сезнең фидакар хезмәтегез өчен зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Бик зур рәхмәт сезгә хезмәтегез өчен. Әйдәгез, бәйрәм турына сезнең кайнар алкышларыгыз астында дәүләт бүләкләренә ия булган хезмәт алдынгыларын котлап үтик. Ихлас күңелдән сезгә тагын бер мәртәбә улы рәхмәтемне әйтәм һәм зур рәхмәтемне әйтеп сезнең алда баш иям.